Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, таба койбір темалар турында кыскача. Автобусны тәгәрмәчле мунчага әйләндергәннәр. Тукай районында чираттагы гуманитар ярдәм җибәрделәр. Дәүләт Советы депутаты Данис Зарипов гражданнарны кабул итү оештырды. Шәһәр халкын нинди сораулар борчый? Автобусны тәгәрмәчле мунчага әйләндергәннәр. Мондый корылманы волонтерлар эшләгән. Аны махсус операциядә катнашучыларга җибәрәләр. Мунчадан тыш алар маскировка шелтәрләре, азык-төлек, окоп шәмнәре, генераторлар һәм башка күп әйберләр җыйган. Барлык әйберләрне дә район администрациясе һәм Тукай районында яшәүчеләр, волонтерлар һәм авыл җирлекләре башлыклары җыйган. Аларны озату чарасында хезмәттәшебез дә булды. ПАЗ-3205 автобусын мунчага әйләндерү өчен Тукай районында яшәүчеләргә ай ярым вакыт кирәк булган. Аның эчендә агач утыргычлар, су баклары һәм мич урнаштырылган. Мунчаны ылыслы агач такталары белән тышлаганнар. Ул дымнан курыкмый, озак хезмәт итә һәм җылынгач тәмле ис чыгара. Монда инде норат, шыршы, шул агачлар кулланылган. Нәрсә берке нидән инде кайыннан һәм нидән имәннән себеркеләр, ташлар, камыдан шул бу менә мишин ясадык. Мишиндә суы 140 литр, кайнар суы, тышта инде 200 литрлык салкын суга бак бар. Күчмә мунчадан тыш хәрбиләргә 2 УАЗ машинасы да җибәрелә. Автомобильләр сугыш кырыннан яралыларны алып чыгу һәм башка төр максатлар өчен билгеләнгән. Шулай ук Тукай район администрациясе һәм район халкы азык-төлек, генераторлар, төзелеш материаллары һәм башка бик күп төрле әйберләр җыйган. Все для улучшения быта наших ребят. Там и инструменты, и, как сказать, крепежный материал, маскировочные сети. Наши жители Тукаевского района, многие делают окопные свечи. Окопные свечи, ребята, востребованы. Буржуйки везем, газовые баллоны везем. А так мы туда стараемся переезжать раз в месяц. Волонтер белдергәнчә, барысы да хәрбиләрнең шәхсән үзләренә тапшырылачак. Активистлар төзелеш материаллары да илтә. Сугышчылар алга бара, яңа окоплар казый, шуңа күрә барлык әйберләр дә кирәк булачак. Волонтерлар һәм ил сакчылары белән бергә Тукай районы башкарма комитеты җитәкчесе Камил Нәҗмиев та барачак. Үзләре менә егетләребез, анда нинди кирәкле әйберләр, аларга барлык кирәк әйберләрне әзерләдек. Шушы әйберләрне үзебез алга алып барып тапшырып, инде яңа ел белән аларны котлап кайтырга дигән үземнең дә исәп бар. Шундый алдагы җыеннарыбыз бар әле. Тукай районы алга табада махсус хәрби операция зонасында булган сугышчыларга ярдәм итәргә планлаштыра. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Мэрның иҗтимагый кабул итү бүлмәсендә гражданнарны кабул итү оештырылды. Аны Республика Дәүләт Советы депутаты Данис Зарипов һәм Чаллы һәм Тукай районы бакчачылык ассоциациясе җитәкчесе Дмитрий Волков үткәрде. Шәһәр халкын нинди сораулар борчый, бу хакта алдагы минутларда сөйләрбез. Я пришла к депутату «Единой России» Данису Нурычу, что все-таки вникнет в мою проблему, и она все-таки тронется с мертвой точки. Бакчачылык ширкәте рәисе Нина Кузьмина 2 сорау белән килгән. Берсе бакча ширкәтләрен финанслау программасына кагыла, икенчесе үләт базларына. Нина Кузьмина сүзләренчә, Дружба бакча ширкәте территориясенең 60%-ын санитар саклау зонасы биләгән. Аның аркасында бакчачылар үз җир кишәрлекләрен миллеккә рәсмиләштерә алмыйлар. На сегодняшний день оформить земельные участки в собственность, а это в свою очередь большая проблема возникает. Они не могут его ни продать, не оформить наследство, да, если кто-то из них умирает, дарственно оформить. То есть земли у них только в пользовании. То есть на сегодняшний день садоводам отказывают в оформлении, и, естественно, получается, наши садоводы страдают, честно. Шулман, Алма һәм Станкстроитель бакчачылык ширкәтләре рәисләре дә үз проблемалары белән уртаклашты. Төп мәсьәләләр су үткәргеч челтәрләрен һәм юлларны ремонтламауга кагыла. Во многом удалось отремонтировать подъездные дороги, линии электропередач, магистральные трубопроводы, как до границы СНТ, так и на территории садоводческих товариществ. Но садоводы набережных Челнов и Тукаевского района – это очень большой кластер, порядка 114 СНТ в районе Тукаевска, мы порядка 16 на территории города Набережные Челны. И вопросы, они остаются актуальны на сегодняшний день, о которых мы говорили ранее. Это вода, дороги и линии электропередач.
Шулман бокчар ширкеті рейсі Денис Крухтановны шулайық бокчар жәмғайеті территориясында тұрақ йортларыны газлаштыру темысы бұршый. Есігізге түшіребіз Татарстанда 950 бокчар ширкетінің 196-сы газлаштыру программасына кірген. Шолы һәм Тухай районының бокчар ширкетлері бұл сонда юқ. Бокчашылар газлаштыру программасын ғамелге ашырғанда тұрақ пункт шилтерлерінде бокчар ширкеті урнашуы турындағы пунктны яңадан қарап шығуны сұрайлар. Идет, газ есть, то есть технически, я думаю, даже не так сложно все будет сделать, но так как по законодательству это невозможно, мы теряем эту возможность. Гражданларны кабул иткенде спорт темасына да кагылдылар. Добрый день. Илнар Сунгатуллин һәм Захар Молодин үзләре өчен яңа спорт түрен ачкан. Хәзер алар аны яшь чаллылар өчен дә кертергә телиләр. Моның өчен активистлар залда төзи башлаган, эшләр инде 80%-ка башкарылган. Алар үз проектлары белән Республика Дәүләт Советы депутаты Данис Зариповка да килгән. Мы хотели бы попросить поддержку, так как мы знаем, что Данис Зарипов отличный и крутой спортсмен. Это человек, который не понаслышке знает, что такое победа, и он может нам помочь рассказать нашим детям, что это такое из прямых уст, передать свой жизненный опыт и помочь нам в этом деле. Данис Зарипов шоуларга киңәшләр һәм тиешле аңлатмалар бирде. Ул кабул итү барышында яңгыраган барлык проблемаларны да хәл итүне шәхси контрольга алды. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Кыш көне аякларга гына түгел, тәнгә дә җылы һәм уңайлы булсын өчен Ярчалыда Беларусь аяк киемнәре һәм төрек текстиле күргәзмәсе эшен дәвам итә. Уңайлылык, модельләрнең төрлелеге һәм бәя белән сыйфатның идеаль нисбәте. Бу юлы шоуларга нәрсә тәкъдим итәләр? Киләсе минутларда күрсәтербез. Проблемалы аяклы кешеләр уңайлы һәм сыйфатлы аяк киеме сайлау никадәр катлаулы икәнен беләләр. Белоруссия аяк киемнәре күргәзмә ярминкәсендә ортопедик табаннарда, шнуровкада, липучкаларда бик күп модельләр тәкъдим ителә. Полусапожки из зимней коллекции отлично подойдут для женщин, которым помимо элегантного внешнего вида ценен и комфорт в любую погоду. Данная модель особенно подойдет посетительницам с деформированной стопой, так как имеет полноценную ширину колодки. Модели из зимней коллекции славятся своей герметичностью, так как подошва склеивается методом вулканизации, что называется на горячую. Түрек текстиле турында да онытырга ярамый. Моннан тыш бирдә үз киемнәре дә, термобелье да сатып алырга мөмкин. Термобелье – это незаменимый элемент гардероба в зимний период. Комплект специально создан для тех, кто ценит комфорт и тепло. Он изготовлен из 100% хлопка, что обеспечивает отличную терморегуляцию и не вызывает раздражения на коже. Җылы сыйфатлы аяк киемнәре, өске кием һәм түрек текстиле сатып алырга ашыгыз. Күргәзмә Муса Җәлил проспекты 55Б Үзәкрәт сәүдә үзәге, элекеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча эшли. Оливье мандариннар һәм әлбәттә Камчатка балыгы яңа өстәленең төп бизәкләре. Камчатка ярым утравын юучы диңгез байлыклары табын бизәге булачак һәм бәйрәм шияттән бирәчәк. Диңгез деликатесларын сатып алырга өлгерегез. Грин сәүдә үзәге 1-нче кат, Кыру автозавод проспекты ягыннан. Буквально 1-2 бутербродика организм насыщается 7 аминокислотами. Балык аксым чыганагы һәм гомерне озайтуы сулы витаминнар һәм микроэлементларга бай балык ризыклары йөрәк кан тамырлары авырулары куркынычын киметә. Шул ук вакытта бу файдалы гына түгел, тәмле дә. Рекомендую чавычу, слабосоленую и свежемороженые стейки. Хороший ассортимент, хороший. Давно хотела, решила попробовать первый раз. Попробуем с семьей. Взяла икру и копченую рыбку, чавычу взяла. Здесь уже часто бываем, пробовали все. Ну, сейчас вот взял я икру и это чавычу. Камчатка балыгы һәм улдыгы ярминкәсендә һәр вакыт диңгез деликатеслары төрлелеген табарга була. Салкын һәм кайнар ысул белән ысланган ас-тузлы продукция, Сөләйман балыгы, майлы балык, палтус, тунец һәм башкалар. В ассортименте также у нас есть замороженная продукция, королевский лосось, форель, семга. Очень большой выбор. Аеруча үзенчәлекле деликатес ул әлбәттә кызыл улдык. Аңарда туклыклы мәддәләр күп, алар организм өчен бик файдалы. Улдык, йөрәк, күз һәм сөякләр сәламәтлеген ныгытырга да булыша. В ассортименте есть шикарная икра, отборная, зернистая, крупная. Смотрите, прям зернышко к зернышку. Она богата витаминами, микроэлементами, детишкам, беременным. Йөрәк көнчыгыш деликатесларын 14 декабрьгә кадәр сатып алырга ашыгыз. Грин сәүдә үзәге 1-нче кат, Кыру автозавод проспекты ягыннан. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.
Шуны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Королева лососевых рыб, красная икра, царская рыба. Все от производителя. С 9 по 14 декабря. ТЦ «Рин», 1 этаж, остановка «Глобус».